Sistalıq ekoylığı qısalarında 1 aprelden 31 mayga kadar rayonda ekoyoz konkursu ötdi. Qatnaşucularning aktivligini qarab, elegi konkursga natijalar yasaldi, ham turli nominatsiyalarda jenguvchilar belgilendi. Rayon hokimiyatining aktlar zalida ekoyoz konkursi jenguvchilarini bo'laklov chorasi o'tdi. В Мусумском районе ежегодно участвует очень много участников. В течение конкурса должны проводиться эколого-просветительские мероприятия. Это посадка деревьев, уборка прилегающих территорий. Балаларга билим берүү учреждениялары арасында активистлар барланды. Күбәләк балалар бакчасы иң яхшы эко балалар бакчасы исемен алды. Гимназия мәктәбе иң яхшы эко мәктәп. Муслим авылының кооператив урамы 27 адресы буенча урнашкан йорт иң яхшы эко ишек алды исемен алды. Әлеге ишек алдының чисталыгы, моторлыгында Деминовлар гаиләсенең хезмәте зур. Орлык излибез тегесе монысы уже пландаттагы кайда нәрсә чәчелә, чтобы мотор не булсын дип. Соң расада толып китәбез дә уже тәрәстә. Расада тулгач инде вакыт җиткәч чыгарабыз. Менә быел вакыт бетте чыгардык. Мороз бәрге битерде. Күбәләк балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр чисталыкны сакларга өйрәнә. Алалар төркеме балалары өчен табигать, аны саклау турында белемнәрен арттыру максатыннан һәр даим төрле викториналар оештырыла. Егетләр, кызлар өй һәм урман хайваннарын аерырга, чүп-чарны сортлап бүләргә өйрәнә. Викторина барышында балалар макулатура җыйну мөһимлеген дә аңлый. Biz kuşlarını öğreniriz, hayvanlarını, uramlarını registrarız. Şunu taşlarga öğreniriz. Чисталык экойлыгы кысаларында Муслимдә барлыгы 16 меңнән артык агач утыртылган. Әлеге акциядә якынча 9 мең райондашыбыз катнашкан. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.